Казанның коммунарлар урамында яшәүчеләр коммуналь хезмәт күрсәтүчеләргә дәгъва белдерә. Менә берничә ай инде алар кайнар су булмаудан зарланып, кайнар линия телефонына шалтыраталар. Әмма коммуналь хезмәткәрләрдән тиешле җавап юк. Теманы хәбәрчебез өйрәнде. Краннан кайнар су агуына тәмам өметен изгән пенсионерның хәлен аңларга була. Күз яшьләренә тыгылып, ачынып сөйли. 79 яшьлек Валентина Николаева савыт сабаны, кирләрне салкын суда яки суны җылытып юарга мәҗбүр булган. Вот я грею в кастрюльке, потом мою. Что мне для одной-то? Много мне надо. Мондый проблема күптәннән дәвам итә. Күршедәге фатирда да кайнар суны күптән күргәнебез юк диләр. Коммунарлар урамындагы йортта су белән тәэмин итүдә кыенлыклар сентябрь айында башланган. Берничә ай кешеләр кайнар су булмаудан интеккән. Мы были на приеме у главного инженера. Без аптырагач бош инженер янына бардык. Ул фатирда ремонт ясаган яңа хуҗалардан нәрсәне дә булса дөрес тоташтырмаганнар дип шикләнде. Краннан кайнар һәм салкын су бергә кушылып ага. Идарәче компания вәкилләре шуннан да тикшерү белән чыкканнар. Тик йортта яшәүчеләр әле генә ни өчен кайнар суның булмавына җавап ишеткәннәр. Мы думаем, что предположительная причина. 7-нче каттагы фатирда ремонт ясалган. Шуннан салкын һәм кайнар су кушылып бергә ага башлаган. Сәбәбен ачыкладык. Ремонт вакытында кайнар һәм салкын су турбаларын ялгыш бергә таштырганнар. Кайнар һәм салкын су агымнарын аерганнар. Проблема җайга салынган. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.